По 100 грамм они налиты. Нет, 100 грамм, да, но не полностью. Флакон на 120. Президентка махсус сыйкча тәкъдим итәләр. Ул һәр төр ягулыкның яну мөмкинлеген арттыра ди аны ясаучылар. Шуның бәрабәренә двигательнең егәрлеге дә арта. Тирәюнгә зыян да юк. Бу сыйкча чит ил аналогына тиңдәшсез алмаш диләр. Бүгенге шартларда Европа куйган стандартлардан китеп, элекеге Совет Союзында чыгарылган бензиннар һәм соляркаларга нигезләнеп без яшәсәк тә, моның белән эшкәрткәндә, бу матдә белән аларны эшкәрткәндә, беренчедән очсызлы ягымлык табабыз. Икенче яктан ул ягымлыктан экология буенча Европалардан да көчлерәк, яхшырак показательләр. Наиль Фатович, лаборатория есть у нас, посмотрите, пожалуйста. Если нужно, я обращусь к Сергею Ивановичу Кагогину, значит, чтобы нами тоже взяли эту... А вот у нас представитель КамАЗа здесь. Попросим их тоже вместе нами посмотреть. Чит ил товарларын үзебезнекенә алыштыруда фәнгә таяну зарур. Моңарчы чит илгә барып, нефть сатып, ул долларга әйберне алып кайту җиңелрәк. Аны үзебездә, значит, фәнгә акча бирәсе юк, көтеп торасы юк, аннары килеп чыгамы, чыкмыймы, ансын өчен кайгырасы юк. Сатып алдың, кайттың. Көнкүреш химиясе җитештерүче Нәфис Косметикс компаниясе моңа кадәр Америка компонентларын кулланган. Бактың исә аларны үзебездә дә ясарга мөмкин икән. Предлагаем рассмотреть варианты, когда мы будем производить. Әгәр дә савыт-саба һәм башка әйберләр юа торган сыйкчалар өчен компонентлар Татарстанда җитештерелә икән, безнең эштә кыенлыклар булмаячак. Көнкүреш химиясе җитештерүчеләргә Танека һәм Түбәнкама нефтехим ярдәм итәргә әзер. Моның өчен ике җиһаз сатып алырга кирәк. Бу хакта санкциялар кертелгәнче уйланганнар. Сейчас, с учетом текущей ситуации, мне кажется, и национальной безопасности, попробуем еще раз вернуться к этому вопросу. Мы только должны рассчитывать на это. Будем на федеральном уровне эти темы тоже ставить, потому что это не только для Татарстана, в целом для страны вызов. Екатеринбургтан килгән белгеч Татарстанда су чистарта торган корылма төзергә тәкъдим итә. Су махсус тоз ярдәмендә зарарсызландырылачак ди. Ждем, пока финны там дадут. Без финнарның натрий хлориды биргәнен көтеп ята алмыйбыз бит. Башка мөмкинлек эзләргә кирәк. Бүген тәкъдим ителгән компонент суны яхшы чистарта. Если это эффективно и расход и себестоимость, надо взять эту технологию в работу. Бүгенге шартларда интернеттагы иминлек мәсьәләсе дә бик мөһим. Иннополис белгечләре шуны күздә тотып яңа платформа ясаган. Аны нефть тармагында да кулланырга булыр иде. Әлегә мәктәпләрдә сынарга була. Президент бу тәкъдимне хуплады. Если это продукт российский и он будет замещать импортные продукты, надо поддержать. Я считаю, что эта работа очень нужная и важная. Бүгенге чара аеруча әһәмияткә ия, чөнки санкция шартларында республикадагы оешмаларның куәтен саклап калу шарт. Моның өчен фән белән сәнәгатьнең бердәм булып эшләве шарт. Шулай булганда кыенлыкларны ерып чыгуына түгел, ә инде Россия базарында яңа мәйданнарында биләргә мөмкин булачак. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.